Башка яңалыкларга күчәбез. Быел РКБ табиблары 8 кешегә бавыр күчереп утырта. Аларда цирроз башланган була. Бу чирне тулысынча дәвалый алмыйлар. 2019 елда сәламәтлек саклау һәм демография илкүләм программалары буенча мондый операциягә мохтаҗ кешеләр өчен квоталар арттырыла, яңа җиһаз салына. Быел тагын күпме кеше яңа органлы булачак? Чулпан Касыймова. Донор табылу белән Рузиләне төн уртасында республика клиник хастаханәсенә алып киләләр. Бавыр озак яшәми, аны тизрәк күчереп утыртырга кирәк. Операция уңышлы уза. Башларга бик рәхмәтле. Мине тегелдән яна тоткарлар. Быел республика хастаханәсе табиблары бавыр күчереп утырту буенча 8 операция ясый. Ул иң катлауларның берсе санала. Мәсәлән, операция үткәрүче хирургия бригадасы гына да 15 кешедән тора. Операция бик зак операция бара торган, бик кыен операция, бик анда күп төрле именно менә шундый нечкә хирургия кирәк, анда кан тамырларын тегәргә. Гадәттәгечә бавыр циррозы Б һәм С гепатиты белән авыручыларда, спиртлы эчемлекләрне чамадан артык кулланучыларда була ди белгечләр. Нәселдән килергә дә мөмкин. Ничек кенә булмасын, бавыр үз функциясен башкара алмый. Кеше хәлсезләнә, кан китүләр ешая, организмда артык су җыела. Әлеге чирне булдырмас өчен ел сайын диспансеризация үтәргә, гепатиттан прививкалар ясарга кирәк. Авыру тапканнар икән вакытында дәвалану зарур. Цирроз дәваланмый. Яңа бавыр белән пациентларның гадәти тормышы башлана. Беренче тапкыр мондый операцияне Татарстанда 2017 елда ясыйлар. Республиканың сәламәтлекне саклау программасы буенча заманча җиһазлар алына, квоталарның саны күбәя. Медицина ярдәме күрсәтү программа буенча 7 квота бирелгән иде. Инде президент Рустам Нургалиевич тагын 5 квота өстәде. Безгә ел азагында хәле 12 трансплантация үткәргә тиешбез. Бавыр күчереп утырту буенча тагын республикада 34 кеше чиратта тора. Ел ахырына кадәр республика клиник хастаханәсендә 4 кешегә операция ясарга җыйналар. Чулпан Касыймова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.